Исәнмесез, қадірлі тыңлаушыларым. Бүгін мен сізге біздің Мирас журналында басылған бір мақалемні оқырға болдым. Дұрысырақ, Түркия татарлары шығарған бір бейіт білен таныштырам. Рәхим етіп тыңлағыз. Әлі инқилабқа қадар үк 1890 жылларда Түркияға көшінген татарлар түрлі шәһәрләрдә яшиләр һәм шулай ук айрым авыллар құрып төпленәләр. Әйтик, узган гасыр урталарында 1970 елларда барлыгы 8 татар авылы исәпләнә. Хәзер 6 калган. Төркия җирләрендә гомер иткән татарлар үзара йөрешеп, белешеп торганнар. Шундый бер сәфәр тарихына багышланган 42 куплетлык озын бер бәйет язылган. Бу сәфәр 1972 елда Ураза бәйрәме уңаеннан оештырыла. İstanbul'da yaşaучы татарлар бергә җыелып, 600 чакрым ераклыктагы Коня шәһәре Җиһанбәйле районының Бөгрәдәлек авылына юл тоталар. Дин галиме, Японияда ислам динен таныткан хәзрәт, мәгърифәтче, милли сәясәтче Абдрашид Ибрахим нигез салган авыл ул. Бөгрәдәлекләр аны хәзердә бабай дип йөртәләр. Бәйтне Түркия татарлары күн күрмешен чагылдырган бер тарихи истәлек язма дип әйтергә мөмкин. Мухаҗирләрнең Түркиядә туган беренче буын балалары нинди телдә аралашкан, нинди тормыш алып барган, буларның барысы да шигъри юлларда азмы күпме чагылыш тапкан. Төрек сүзләрен татарчалаштырып әйтүләре гомумән җирлектәге сөйләмнең телгә йогынтысы сизелә. Түркия татарлары үзләре әйткәнчә, Россия татарларының теле русчага, безнеке төрекчәгә авышкан. Бәйтнең авторы Усмания Кырыхуйык авылында туып үскән Мәхмәт Хулуси Акчура. Туган елы 1931-1980дә вафат. Мәхмәт Хулусиның бабасы Якуб гаиләсе белән Россиядән 1890 елларда чыга. Башта Сурияның Шам шәһәренә, аннары 1915 елларда Төркиягә Ушак шәһәренә килә. Бу чакта Мәхмәтнең әтисе Юсуф бала гына була. Чыгышлары билгеле түгел, чөнки Якуб бабай бик аз яши. Ул үлгәч, Юсуф Кырыхуйык авылына килеп төпләнә һәм шунда гомер итә. Шигъри җанлы самаварларны төзәтүче оста буларак беленә. Аның шигъри юллары авыл халкы телендә һаман да яши. Бу сәләте бәйтләр язган улы Мәхмәткә дә күчкән, күрәсең. Мәхмәт Хулуси беренче авылдашы белән Кырыхуйыктан 1955 елда чыгып китә. Алар Истанбулга киләләр. Бу вакытта язучы, сәясәтче Гайсы Исхакый бакыйлыкка күчкән була инде. Шуннан соң Истанбулда Идел Урал җәмгыяте төзелә. Мәхмәт Хулуси җәмгыятьнең бер әгъзасы була. Әлеге эшләргә аны 2нче бөтен дөнья сугышыннан соң Төркиягә килгән җәмәгать эшлеклесе Кәбир Камбир җәлеп итә. Аннары Мәхмәт 1977 елдан башлап авырып мәрхүм булганчага кадәр берничә ел җәмгыятьне җитәкли. Ул вафат иткәннән соң күп тә узмый 1980 елның сентябрь аенда Төркиядә солдатлар инкыйлаб ясыйлар. Инкыйлаб сәбәпле җәмгыятьләр ябыла. Шул исәптән татарларныкы да. Шунысы кызыклы. Мәхмәтнең ягыннары бәйет кул язмасы күптән инде югалган дип уйлыйлар. Быел аны кабат укырга насыйп булган. Ул югалмаган. Чынлыкта Бөрөдәлек авылында бәйттә телгә алынган азан укучы Бәхчәт Кылыч өйенең түбәсендә сакланган икән. Бәхчәт бабай авылның татар җәмәгать эшлеклеләре Рәхмәтулла Куртаранны, Аднан Җиңгизне өенә дәшә. Картая башладым, өй түбәсендә китаплар бар. Карагыз, яраклы булганнарын алыгыз ди ул. Шул иске китапларны барлаганда Мөхәммәдия китабы арасыннан бәйет кул язмасы да килеп чыга. Менә шулай итеп, 42 куплетлык бәйет Төркиядә яшәүче бүгенге татарларга да барып ирешә. Чит илдә яшәүче милләттәшләребез тормышы, үткәне белән Татарстан татарлары да даими кызыксынып тора. Шул хакта уйлап, әлеге хат итеп юлланган бәйтне читтә яшәүче татарларның сөйләм телен үзгәртмичә, бары тик кайбер аңлатмалар һәм авторның сәлам сүзе белән бергә тәкъдим иттем. Безнең Мирас әлеге мәкаләме
игътибар күрсәтеп, бәйтне бастырып чыгарды. Хәзер кадерле тыңлаучылар, мин сезгә шул бәйтне укып үтәрмен. İstanbul татарларының Бөгрүдәлеккә сәфәренә кагылышлы бәйет. Язылу вакыты 1974 ел. Аннары бәйет 1983 елда югалган. 2017 елда аны кабат балалары кулына барып ирешкән. Авторы Мәхмәт Хулуси Акчура. Рәхим итеп тыңлагыз. Ният иттек Бөгрүдәлеккә китәргә, китмисезме дип кешеләргә әйтергә. Китәбез дип разый булып әйткәннәр, вакыт җиткәч башладылар яфрак кебек түгәлләргә. Инде китәргә вакыт җитте. Бер каш кеше барып араба, ягъни бу очракта автобус. Араба тотты. Арабаны тотып эш беткәч, китәчәк 35-40 кеше 30 кешегә төште. Гарәфә көнне сәгать 4:30-та бучык, төрекчә ярым дигән сүз. Төркия татарлары аны пучык диләр. Гарәфә көнне сәгать 4:30-та араба Ватан җәддәсенә, зур урам, проспект җәддә, Ватан җәддәсенә килде. Халык эчендә утырып ифтарын итте. Арабаның шоферы 1 сәгать Әхмәт бәйне көтте. Әхмәт бәй килеп шофергә әйтте. Араба 5:30-та хәрәкәт итте. Сиркәҗигә Бистә исеме. Барып 1 сәгатьтән фазла соңрак Вапур төрекчә була, татарчасы паром. Вапур көтте. Араба киткән чакта 2 кеше Хәрәмгә китте. Хәрәм башка бер бистәнең исеме. Күпер булмаганга күрә, машиналарны Босфор бугазы аша паром ташый. Машина чиратта торганда берничә кеше каршы якка алдан китә тора. Анда көткән кешеләргә хәбәр бирәләр. Ниһаять араба Хәрәмгә чыгып җитте. Ул якта көткәннәр суыктан ишеп бетте. Һәп бергә уйнап көлеп арабага мендек. Анда фазла көтмичә хәрәкәт иттек. Бисмиллах белән юлга чыктык. Арабада уйнап көлеп киттек. Дүҗә шәһәренә барып ашарга төштек. Ашап пишкәч яңадан юлга чыктык. Араба юлда кычкырып китә. Шофер юлда төрле шаяртулар әйтә, шакалар әйтә. Шакалашып киткән чакта моторның суы бетә. Моторның суын салып башладык юлда китәргә. Уйнап көлеп киткән чакта башладылар берәр йокларга. Шулай итеп, Җиһан бәйлегә бардык. Юл чатында каршыланып алдык. Каршыланганыбыз өчен бик күп шатландык. Иртән таң атканда Бөгрүдәлеккә бардык. Бөгрүдәлеккә барып төштек, дуслар белән күрешеп алдык. Әзерләгән чәйләрне эчтек, анда инде кунак булган өйләргә киттек. Өйгә барып әптәстәхрәт алып, гает намазына киттек. Дуслар белән бергәләшеп, гает намазын кылдык. Хуҗа, хәзрәт көрсидә, мәчеттә бер почмакта хәзрәт вагаз укый торган урын. Вагаз бирә, сөйләгән сүзләре йөрәккә тия. Аят, хәдис белән аңлата, ниһаять җәмәгатьне елата. Гаеттән чыгып зияраткә киттек. Зиратта бергәләшеп дуга иттек. Хуҗа Куръан укыды, без Фатиха, аннан инде өйләргә кайттык. Өйгә кайтып бәйрәмләшеп, хәзер булган бәйрәм чәен эчтек. Һәм эчәбез, һәм сөйләнәбез, хәсрәтне китәрәбез. Урамга чыктык өйгә йөрергә, дус ишләрне күрергә. Тотынышып йөрдек, бик күп хөрмәтләр күрдек. Һәр өйдә дуга итәләр, һәмән шикәрне тоталар. Шикәрне кулга аласың, ашый алмыйча кесәгә саласың. Хөрмәтле тыңлаучылар, бу урында шикәрне дигәндә конфет күздә тотыла. Һәм шулай ук Төркия татарлары өйдә дигәне идә дип сөйләшәләр. Инде бәйрәмләшү, бәйрәм белән котлашу бетте. Акшам җыенга киттек. Уйнап көлеп йырладык, хәсрәт тулы күңелләрне юдык. Хайдар абзый аккордеон çaladır. Çalganda бик моңаеп киткән. Авызында тәмәкесе янып биткән, моңаеп çalган чакта үзеннән кичеп киткән. Аккордеон çaladır, ягъни уйныйдыр. Үзеннән кичеп киткән, онытылып киткән.
İzzet абзый скрипка çala, çalganda muңайып кала. Шыда инде, шыдый bilсең, йөрәк майын эретеп ала. Хайдар абзый аккордеон çala, İzzet абзый скрипка тарта. Йырлаучылар muңайып жырлый, muңлы тавышлары йөрәккә тие. Бәйрәмнең икенче көне Идел Урал яшьләре милли уеннар күрсәтте. Аларның да йөрәкләрен уйнатып, тәкъдирләрен алып, алкышларын туплады. Тәкъдирләрен алып дигәндә монда бәя алып, ягъни хупланып алкышларын туплады дип әйтәселәр килә. Акшам кич вакыт уеннар бетте, инде нәшәле, шатлыклы вакытлар үтте. Бүген дә уйнап көлеп китте. И дуслар, сезгә туймыйча ятырга вакыт җитте. Иртән торып бергәләшеп тауга мендек йөрергә, мөксәдәлекне югарыдан күрергә. Аннан йөреп иләргә кайттык, әбдәс алып җомгага киттек. Ашап-эчеп урамга чыктык, бергәләшеп бер өйгә киттек. Утырып йырлаган чакта бер әче хәбәр ишеттек. Мәрфуга башын бәргән, һәм ярган. Шунда куллар төште түбәнгә, ям калмады күңелдә. Иртән һәр кеше тупланды, хастаның хәлен белде. Хаста ару булгачтан Пашаны көтәргә калды. Паша дигәнебез килүчеләр арасында генерал, гаскәри табиб була. Паша килеп хастаны карады, хәерле хәбәрләр бирде. Хәбәрләрне ишеткәч, инде китәргә калды. Без китәбез дигәчтән, йер-йереннән уйнады. Ягъни җир селкенде дигән мәгънәдә. Китәчәкләр нәрсә карасын алды, һәр кеше әзрәк елап алды. Халык клубның алдына китте. Араба хастаны алып килде. Анда килеп көтеп торды. Анда инде кыямәт купты. Халык дуар шитенә тезелде. Җыелышып рәсемнәре чигелде. Ягъни фотога төшерделәр. Ике якта берәр кеше уртага чыкты. Ягъни авылдан бер кеше, җәмгыятьтән бер кеше уртага чыгып чыгыш ясады. Һәр ике якка рәхмәт сүзләре әйтелде. Халык башлады бәхилләшергә, һеч кемсә тота алмый күз яшендә. Рәхмәт әйтеп кочаклыйлар, бәхил булыгыз дип елыйлар һәм елаталар. Халык күрешеп йөри, һәм күрешә, һәм елый. Мәхмүт агай, еламыйм дип, читтә рәсем тартып йөри. Ягъни фотога төшереп йөри. Бергәләшеп тәкбир әйтеп, мендек шулай арабага. Исән-сау кайтырбыз дип, дуга иттек Аллаһка. Елашып башладык кул салларга, кул булгарга. Юлга чыктык, араба китә, дусларыбыз аерылмыйча арттан килә. Ярты юлга килеп җиттеләр, шунда туктап азан әйттеләр. Бөгрдәлекләр кунакларны Җиһанбәйгә кадәрге юлның яртысына кадәр йөк машиналары белән озата киләләр. Озата баралар. Бәхшәт агай азан әйтә, шунда инде тамам аерылып җитте, йөрәк мае эреп бетте, араба там хәрәкәт итте. Там аерылып җитте. Тәмам аерылышу җитте. Эй дуслар, без китәбез, иншалла кавышырбыз дип. Аллаһ безне сезгә кавыштырсын, тиз көннәрдә күрештерсен. Амин. Без китәбез юлларда, һәркез хәзер елларга. Һеч кемсәдә тавыш юк, сүз таба алмый сөйләргә. Юлда йөргән чакта арабаның мазут бурысы тишелә. Аны төшеп карыйлар, акыллары йөреп ясап алалар. Төрекчәдә бору дигән сүз бар. Татарчага тәрҗемә әйткәндә ул турба дия. Аңларга кирәк. Һәм монда Төркия татарлары инде төрекчә сүзне татарчалаштырып бурысы диләр. Бору, бурысы дип язылган. Акыллары иреп ясап алалар. Иреп, акыллары җитеп дигән мәгънәдә. Дәвам итәм. Юлда киткән чакта карыннар бик ашыга. Күчтәнәч дип куйган бәлешләрне халык башлады берәр ашарга. Шулай итеп Анкараны кичтек. Юлда җитешкән трафикка хатабыз булганга икән 50 лира җәза бирдек. Трафикка дигәндә монда полиция аңлашыла һәм җәза бирдек, штраф түләдек. Шулай итеп юлда киттек, харамга, бистәйсеме, килеп җиттек. Аллаһым, сиңа чок күп шөкер, исән-сау иләргә кайттык. Бу эшләр шулай бетсен, китмәгәннәр үкенсен. Моны язган Хулыйси ярты төн җитте, йокларга китсен.
Бейит тәмам. Хәзер шушы бейит астына язылган, авторның үз куллары белән язылган сәлам хатын укып үтте. Хөрмәтле иптәшләрем, абзыйларым, олыларым, күчеләрем, шу аҗизәне яздыгым. Бәйетләрне укыгыз, укытыгыз. Мин ишемнән килеп шагыйрь булмас икән, сезләрдән күргән хөрмәтне онытмам, һеч бер заман кинәдән онытмам. Шагыйрь булдым ахрысы дип яздым. Хаталарым оларса, гафуыңызны риза ederim. Hürmetli huzurunuzdan ayrılganda tekrar cümle barığızga hemşerilerden, yani bir şehirden Türkiye'deki Tatarlar barısı da Rusya'dan kelgen için bir-birsine hemşerilerden diler. Yani memleket dip yürteler. Tekrar cümle barlık hemşerilerimnin, büyüklerimnin ellerinden, kullarından, küçüklerinin gözlerinden kuşaklaşarak überim. Ve bir kuşak dolusu selamlarımı sunarım. Жеткірермін. Хуласы Акчура. Менә шундый нечкә күңелле татарлардан bir хатирә язма. Хөрмәтле тыңлаучыларым, сездән комментарийлар көтеп калам. Үзегезнең фикерләрегезне язып калдырсагыз, миңа да күңелле булыр иде. Шулай ук каналыма язылып куегыз. Башка вакытта укыганнарымны тыңларга табуы җиңелрәк булыр. Исән сау булып торыгыз. Очрашуларга кадәр.